Менә бу йортны инде битаманнан алып кайтып, үзе күтәрде. Ул бирегә еш кайта иде. Аның менә кайткачтын нәкъ яза торган урыны, ул инде бикләнеп, менә шушы өстәлгә утырып яза иде. Аның менә агач өстәле, агач урындыгы, ул бер вакытта да теге кәттә урындыкларга утырып, кәнәфиләр ниләргә утырып язмады. Менә шундый нәкъ авыл урындыгына утырып язды. Үз куллары белән чыгарган пич, мич дибез инде, менә утын ягып, жылынып, шунда аркасын куеп, Туфан абый, мин шушы чын агач утыны жылысында жылынам дип, шушы пичне ул сүттермәгән инде. Анага керттеләр менә электрическое отопление инде, күреп торасыз. Ул электрическое отопление белән кулланмаган инде, кулланмады. Менә хәзерге вакытта да пич инде безнең эшли. Туфан абый янына балалар менә еш килеп, анарга инде нинди менә уенчыклар дип әйтикме калдырганнар. Туфан абыйның үзенең менә сундыгы бу, шәхси сундыгы, бердә менә аның юрганы, жылы сырылган юрганы. Вот, Туфан абыйның өстәле, абыйның төп нигезе атала инде, бу элек инде безнең башлангыч мәктәп иде. Туфан абый инде күрше авылга йөртмәс өчен үзенең йортын балаларга башлангыч мәктәп иттереп бүләк иткән иде. Соңыннан инде балалар бөтен сәбәпле, аз калу сәбәпле бу йорт ул эшләгән бит безнең бухгалтер булып, менә аның счеты бирдә саклана. Шулай ук Туфан абыйның менә проигрыватель дибезме, Туфан абыйның үзенеке шәхси куллана торган һәм Туфан абыйның алмагачлар кисә торган үзенең шәхси кул пышкысы менә. Күреп торасыз, бик матур инде. Менә монсы бу мандалин, әйтми китми булмый, бу Туфан абыйның классташының мандалины Дания апаның. Ул бүген көндә исән сау.